Алда хадисimiz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdi: "Afdalul iman as-sabr was-samaha." İmanның иң яхшы чагылышы сабырлык һәм киң күңеллелек. İmanның иң яхшы чагылышы. Бу сүзләрдән нәрсә аңлыйбыз? Димәк, иман нишли? Иман күтәрелә, һәм ягъни иман арта, күбәя, һәм киресенчә нишли иман? Әзәя, кими. Иман күтәрелә, безнең иман арта, күбәя Аллаһка буйсыну белән. Аллаһка буйсыну белән һәм Аллаһ әмер иткәннәрне үтәү белән. Аңладыгызмы? Һәм киресенчә иман азая, кечерәя. Ничек? Әгәр кеше Аллаһ кушканнарны үтәмәсә, Аллаһка буйсынмаса, гөнаһлар эшләсә, димәк, аны иманы нишли? Иманы арта, ягъни иманы кечерәя һәм азая. Һәм иман арткан сайын кеше Аллаһка ничек? Аллаһка якыная. Һәм иманы кимегән сайын кеше Аллаһтан ерагая. Һәм Пәйгамбәрбез әйтте, иманның иң яхшы чагылышы сабырлык һәм киң күңеллелек. Сабырлык диде. Сабырлык. Сабырлык бүленә безнең өчкә. Беренчесе сабырлык Аллаһ кушкан гамәлләрне үтәүдә. Аллаһ кушканнарны үтәүдә. Ягъни менә син Аллаһ кушкан гамәлләрне, намаз, ураза һәм башкасы. Һәм син шуларны үтәүдә нәрсә эшләсең? Сабырлык күрсәтәсең. Мәсәлән, синең бөтен кеше ашый, ә син ураза тотасың. Нишлисең? Сабыр итәсең. Ни өчен? Икенчесе, Аллаһ тыйган, Аллаһ харам иткән әйберләрне калдыруда сабырлык. Нәфсеңә каршы киләсең. Мәсәлән, синең нәфсең гөнаһ эшләргә чакыра, син нәрсә эшлисең? Аллаһ ризалыгы өчен бу гөнаһны эшләмисең. Нигә эшләмисең? Чөнки Аллаһ сиңа тыйды моны эшләргә. Һәм нәрсә була бу? Син сабырлык күрсәтәсең. Һәм өченчесе, тәкъдиргә, язмышыңа сабырлык. Тәкъдир, язмыш. Әгәр сиңа авырлык килде икән, авыру булсын, һәм башкасы, син нәрсә эшлисең? Син сабыр итәсең. Сабырлык күрсәтәсең. Аллаһ язган тәкъдиргә, язмышка сабыр итәсең. Һәм әйтте, сабырлык һәм киң күңеллелек диде. Нәрсә ул киң күңеллелек? Киң күңеллелек инде аны барыбыз да белә, ул йомшаклык. Артык таләпче булмау, мәрхәмәтлелек һәм гафу итү.